Сәлам, сәлам, дуслар, барыгызга да кайнар сәлам минем җылы автомобилемнан. Сейчас бабанем километров 5. В общем, рәхәт. Бүген концертта чыгыш ясарга әле көч бар. Андан башлай итеп тирләп чыгабыз без, потому что максимально без выкладываемся сәхнәдә. Вон. Ну, күрешербез, барысы да соңрак. Менә гүзәлем токмач кисә. Ой-ой, малай! Уңган булган хатын бит син. Эй, рәхмәт. Гүзәлем. Мин сине шундый яратам. Шәп була бу. Рәхмәт, Гүзәлем. Молодец. Снимай себя. Гүзәлем просто әзерәк кенә не накрашена, шуңа күрә. Да хватит говорить, что я не накрашена. Гел психлана. Ладно, артта менә безнең Лена белән Геннадий. Без киттек Арча районының Пшәңгәр авылына. Ничек булыр микән анда бүген, ә? Бүген бит 1 апрель кыздыралар микән, юк микән? Спалили. Откуда такую ушанку нашел, Геннадий? Все нормально. Тепло. Ты откуда родом вообще? Казахстан. Казахстан? Лена, а ты откуда? Степной орел. А? С Удмуртии? В общем, мин бөтен документларны онытканмын. Бөтен карталарны онытканмын. Кире кайтабыз өйгә. Потому что безне туктатсалар, все. Могут арестовать. Шуңа күрә әзрәк кенә тупанул, тупанул. Ну ярар, бер берәр сәгатькә соңга калып киләбез инде. Менә Орча, Орча магазинына кергән идек, монда, оказывается, минем җырларны тыңлыйлар. Очень приятно. Кызлар, бармы сезнең яблочный пирог? Кәбестә? Сейчас наберем, в общем. Ну, җыр классный, кстати. Яблочный пирог. А я ничә сум? Бер 150 булса нормально, 200 булса уже кыйммәт була. Нәрсәне? Ничә сум? Нормально устраивает. Йо, ябыштырыгыз, ябыштырыгыз, үзем ашыйм. Әйе, рәхмәт сезгә, рәхмәт. Менә Пшәңгәр авылына да килеп җиттек. Хуш киләсез, рәхим итегез дигәндә. Менә бит. Магазинда бөтен мәгълүмат бар. Кереп чыгыйк әле. Исәнмесез, исәнмесез. Ва алейкум ассалам. Менә безнең афишалар монда тора. Привет! Привет! Сәхнә әзер практически, хәзер инде тавышларны көйлибез дә, әзерәк репетировать итәбез дә, чәйләр эчәбез дә һәм инде тамашачыны көтәбез. Менә нинди перчаткаларда эшлибез. Обязательно техники безопасности булырга тиеш. Вот так кнопку эту нажимай, короче, вот эту вот, спуск кнопку, ладно? Ренат Геннадийны гармунда уйнарга өйрәтә. Давай, Геннадий, безнең биюче егет. Киттек. В общем, кем нәрсә эшли? Ә мин киттем чәй эчәргә. Тәмле татарча арчинский чәй. Рузалия апа, оказывается, Азнакай кызы. Әйе. Әйт, югары. Югары Стәрле. Югары Стәрле һәм Зәйнәб Фарутдинованың Классташ. одноклассница. Әйе, На самом деле, Әйе, әйе. прикинь, Бергә укыган идек тугызында. безнең якташлар. Әйе. Син син Азнакайныкы. Мин Азнакайныкы, әйе. Бәтәч, шулай менә. Бәтәч, бәтәч, безнең бәтәч дигән сүз ул Азнакайдан чыккан сүз. ул. Әйе, шул. Яллам икән. Ярар, ярар, ярар. Килегез яме? Көтеп карабыз, давай, пока. Концертка. Ә ничек соң монда бу Арча районының иң матур авылларына ничек сезне менә язмыш китерде соң? Әйтегез әле. Иң беренче Казанда укыдым. Так. Да, проектный институтта эшләдем. Ну, монсы понятно. Әйе, шуннан инде. Пшәңгәр монда ничек? Шуннан не Пшәңгәр егете Оскаров Радик белән таныштык та. Радик, Радик, молодец! А? Урманда пятачоклар бар инде, шул дискотекларга йөри торган идек инде. Шуннан танышып менә не язмыш шушы якта китереп атты. Любовь дигән инде. Әйе, мәхәббәт инде, Бөтен мәхәббәт. әйберне ташлап авылга хәзер инде. Юк, башта Казанда тордык. Казанда торды. Әйе, ике Ул ел башта шулай инде, әйе, башта Казанда торабыз диде, аннары инде. авылга алып кайтып китә инде. Әйе. Ну ничек соң авылда нормально ошыймы? Нормально ошый, тормыш начар түгел. Инде матур клубларда эшләп Радик молодец. Топал. О, Угу. есть? Есть. Пить. Я синий большой. Сейчас, сейчас надо, сейчас набью. Крепко какая-то начала. И, а сейчас профессионально. Давай. Давай чуть другое. Монда инде концерт алдыннан гадәттәгечә э, теге музыка уйнап тормый, а мондагы булган плазменный телевизор эшләп тора. Һәм инде концерт алдыннан пока кеше җыела тора, э, тамашачы телевизор карый. Хәзерге вакытта анда ниндидер политический тапшыру бара, һәм инде монда залда шундый әзрәк кенә дискуссияләр дә ишетелеп тора.